сәгатьтә һәммәгезгә кайнар сәламнар юллыйм. Мин Туган телеканалының сер итеп кенә тапшыруының алып баручысы Роза Хайруллина. Бүгенге чыгарылышыбызның кунагы Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшмәкәре, Рәсәйнең, Татарстанның һәм Башкортстанның журналистлар берлегенең агзасы. Бүгенгесе көндә 25 җырлар җыентыгы, 1000нән артык җырлар иҗат иткән күренекле шәхес, шагыйрь һәм җырчы Рамиль Чурагул. Чурагулов Рамиль улы бүген үзенең 55 яшьлек матур юбилей тантанасын каршы ала. Һәм шушы уңайдан ул бүген Яшьләр сараеның сәхнәсендә аның җырларын башкарган күренекле популяр җырчылар белән бер рәттән яшь, талантлы йолдызларны бер сәхнәгә чакырды. Без, хөрмәтле Туган телеканалының тамашачылары, сезгә бу күңелле һәм ямьле тамашадан иң матур, иң татлы мизгелләрне җиткерергә керештек. Чурагулов Рамиль улы, әдәби исеме Рамиль Чурагул. 1962 елда Кырмыскалы районы Прибельск касабасында дөньяга килә. Кечкенәдән авылда, әбисе янында үскәнлектән, ул бик күп халык әкиятләре, әйтемнәр белеп үсә. Мәктәптә укыган вакытларда ук шигырьләр иҗат итә башлый. Рамиль Чурагул Уфа автотранспорт күлиятен тәмамлап, инженер булып эшли. 1991 елда Рамиль Чурагул Башкорт дәүләт университетының филология факультетын тәмамлый. Сәнгатькә зур өлеш керткәне өчен Рамиль Чурагулны Бәллүр сандугач, Алтын барс, Алтын Урал премиялары белән бүләклиләр. Бүгенгесе көндә Рамиль Чурагул 25 шигырьләр җыентыгы һәм 1000нән артык җырлар авторы. Аның күп җырлары инде шлягер булып, республикадан читтә яшәүчеләр тарафыннан да яратылып башкарыла. Hayırlı iş Рамиль. Мен аны братым деймін енді. Братым. Çünkü biz әлі міне оның білән енді Аллаға шүкір ұзақ yıllardan бірге достарбыз. Енді брат болып, мына шушылай бірге ішлейміз. Һәм енді әлбәттә біздің Татар мұңлы халы, біздің Татар мына шушындай Рамиль Чурагулы халық. Yok, bizning Tatar Рамиль Чурагулы! Рамиль Туган, сенің ике бишлігің білән, мені тұтар шушыда. Мені мұнсы, біздің мені көкмірске валике, Рамиль қойда ғана жоқ ол. Мен өзім көкмара егді. Ол енді көкмараға кейді, шушы пиманың рекламасында түсірмейм бе? Міне шушында Рамиль Чурагул деп yazılған. Міне шушы пиманы бізде енді шушылай дейдер Татарды. Жай күні әзірлерге керек шананы. Міне мен сені енді Алла бешті қышқа әзір. Рамиль Чурагулның қызы Розалина да әтисенә булган йөрәк түрләреннән чыккан җылы сүзләрен җиткерде. Шуннан да әтием минем өчен бик кадерле кеше. Мин аның белән бәләкәй чактан ук горурланып яшәдем. Шуннан да шагыйрь кызы булуы ул рәхәт булса да, минем өчен ул җаваплылыкта. Шуның өчен мин аның белән горурланып, яратып аны һәр чак ярдәм итеп яшим. Әтием бала чактан ук минем өчен үрнәк булып булды. Һәм шул арада минем
дөньяда да шундый кеше булса иде, мин бик шат булыр идем. Шуннан да бәләкәй чактан ук минем әтием моңга, татар телегә, үз халкыбызга, гореф-гадәтләребезгә миндә зур мәхәббәт тудырды. Кадерле яраткан әтием, мин сине туган көн белән котлыйм. Шуннан да сиңа игелекле, изгелекле кешеләр ошатсын бу дөньяда. Мин сине бик яратам. Без гаиләбез белән сине нык яратабыз. Туган көн белән сине, әтием. Сәхнәгә Рамиль Чурагулның кызын чакырасыбыз килә. Каршы алыгыз, Рамиля Чурагула. Рамиля Чурагула. Супер, здорово. На самом деле для меня очень важно было спеть не просто песню, а петь ее с душой для своего папы, потому что это для меня должно было пройти через всю мою душу. И я думаю, что у меня это все получилось. Рамиль Чурагул иҗат иткән, җырларны башкарган күп санлы артистларыбыз шагыйрьгә булган мөнәсәбәтләрен, матур фикерләрен һәм теләкләрен белдерделәр. Хәерле кичләр, шундый матур бәйрәмгә җыелдык без бүген, әзерләнәбез, горурланабыз Рамиль дустыбыз белән. Рамильнең бүген бәйрәме, юбилей бәйрәме. Менә барлык җырчыларны, барлык артистларны чакырды, инде аның күңеле киң бит. Безгә менә яңа җыр язды, үзе дә тыңламады әле. Менә без аны бүген инде тамашачыга бүләк итәбез һәм Рамильнең үзенә бүләк итәчәкбез. Рамиль шундый үзенчәлекле, шундый талантлы һәм ул бик гади, авылча ул. Ул әнисен ярата. Менә без әле аның белән күптән түгел Радуга санаториясында ял иттек, әйбит. Шунда, шул санаторияда әнисенә карата мөгамәләсе мин аны шаккаттым. Әнисен яраткан малай, бала, ул инде бәхетле була. Шуңа күрә ул бик бәхетле, аның дуслары күп. Аның тамашачылары бик күп яраталар Татарстанда да, Башкортстанда да. Рамиль Чурагул безнең дус дип сөйләп җиб берсә инде шаккадалар инде. Рамиль белән сез шулай дуслармы дип. Шунда Рамиль белән дус булу безнең өчен бик зур горурлык. Бик бәхетлебез, бик шатланабыз, бик сөенәбез. Һәм менә шушы матур бәйрәм аның матурына узып китсен иде. Бер 6 еллап без аның белән бик дус. Минем юбилеем якынлаша.
Әйбет, шу юбилей оңайынан обещать итте. Мин де шушы юбилейга сезгә бик мотор бер дуэт язам. Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Фәрхетдиновларның дуэты кебек булачак ул дип, ул безгә ышандырды һәм чыннан да сүзендә торды, безгә шушы дуэтны бүләк итте. Рамиль Чурагулны без бик хөрмәтлебез. Шуның аны шул безнең эстрадабызга зур өлеш керткән өчен бик хөрмәтлебез аны. Шуның өчен анарга уңышлар, алдагы елларда да безне сөендерсен үзенең җырлары белән. Хәзер аның әзрәк бәләкәй генә секреты бар. Һәр урысча җырлар яза башлаган. Шул аның җырлары белән, может быть, на российскую сцену будем выходить. Рамиль, сәламәтлек, тазалык сиңа, уңышлар, кәефләр. Үземнең исемнән һәм телеканал Туган тел исеменнән сине котлыйм. Рамиль агай менән без байтактан танышбыз. Чөнки уның менән без берлектә эшләйбез. Ул хәзер менә әле өр-яңа йыр яздык Рамиль агай менән. Уның һүзләренә үзем минем йырсы буларак, композитор буларак менә бүген өр-яңа Рамиль агайдан йырын йырлаячак бит инде. Былтыр элгәр ел без менән Казан каласында бергә булып кайттык, клип төшереп. Уның йырдары бик күп бит инде ул. Башка авторлардан нимә белән аерылып тора дип кайгагыз. Уның йырдарының һүзләре тормышсан, күңелгә ятып тора, халыктың күңеленә үтеп инә ул. Чөнки безнең тормыштан, халыктан алынган һүзләр белән язылган йырдары, шигырьләре. Рамилне кайсы ягыннан беләбез без? Без аны инде 90-нчы еллардан бирле гаилә дустыбыз. Аларның гаиләсе белән безнең гаиләбез бик дус. Бик күп җырлар иҗат иттеләр Роберт белән икесе. Аның җырларын бергәләшеп иҗат иткән җырларын җырласаң, хәтта бер ике концерт куярлык шул кадәрле күп җырлар яздылар алар икесе. Шуңа күрә инде бүген инде монда бик күп җырчылар, бик күп сөйләүчеләр дә күп булды. Шуңа күрә инде бүген берәр җыр җырласак та җитеп узгандыр дип уйлыйм, чөнки бөтенесен бер юлы гына җырлап битереп булмый. Гаиләдә ул минемчә бик төпле кеше, әти кеше, карт әти кеше хәзер. Шуңа күрә аларның гаиләсенә сокланам. Матур яшиләр. Шуңа исәнлек, саулык телибез, гаилә бәхете, күңел тынычлыгы, сәламәтлек телибез. Сау сәламәт бул Рамиль. Туган көнең белән. Рамиль ул бүтән татар, башкорт дөньясын берләштергән, туганлаштырган, бик мөхитле шигырьләр язган язучы. Каләм остасы. Әлеге көндә 55 яше белән бик матур итеп котлыйбыз. Киләчәктә тагын да бигрәк матур яңа
темаларга жырлар язып, безне куандырсын, халыкны куандырсын. Искиткеч кеше, шагыйр, дус. Бер вакыйга 94-нче ел Министерство культурасының общежитиясы Шәфәк дип исемен йөртә, шунда яшәгән чак. Кичкене Роберт Тимербаев һәм Рамиль Чурагул ишек шакыйлар мия. Ачып ибәрсәм, синтезатор тотканнар, кәефләре шәп. Радик, без сиңа җыр алып килдек. Алар керделәр һәм берничә җырларын миңа тәүге тапкыр башкарырга дип ишеттерделәр. Һәм мин шунда гашыйк булдым. Күрше хакы, Тәңре хакы җырына. Искиткеч һәм шундый дөрес фикер белән аны сайлаганмын, чөнки ул минем визит карточкам булды. Әлдә син бар дөньяда зәңгәр күзле кызны сагынам һәм күрше хакы, Тәңре хакы, менә шу җырлар визит карточкаларым. Һәм менә шушы күрше хакы, Тәңре хакы бигрәк тә кайда гына, нинди генә сәхнәдә җырласам да, нинди республикада, кайсы төбәкләрдә генә булмасам да, һәр чак яратып дуслыкны, күршелекне, бер-береңә ихтирам, игътибарлыкны ачып, тамашачылар белән күзгә күз карашып, шушы җырны инде мен ничәмә еллар, инде 94-нче елдан күпме еллар була, инде белмәйм. Ни кирәк? Калькулятор кирәк. Шуңа күрә Рамиль Чурагулга, Роберт Тимербаевка гомер буена рәхмәтлемен. Һәм аннар безнең дуслык дәвам итте, әлбиттә. Аллаһу акбар дигән җыр миңа бирделәр. Дини җыр, көчле җыр, мәгънәле җыр. Рамилнең шулай ук дини җыр ярым ай җыры. Һәм бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Безнең әле аның белән планнар шактый, матур. Без икебез дә нәнәйдә үстек. Нәнәймә дип багышланган җырны ул миңа тәкъдим итте. Аллаһ бирсә, ул җырга тотынып эшлисе бар. Мин аңарга ихлас, сәламәтлек телим. Калганын ул барысында ул кырмыскалы егет бит ул бит кырмыска менә. Эшли ул. Ул барысында үзе булдыра. Һәм Алла бирсә, яңа проектлар булсын, яңа җырлар туып торсын. Аңарга, гаиләсенә сәламәтлек һәм шулай матур дөньябызда шулай матур нәтиҗәдә яшәргә язсын аңарга. Рәхмәт. Юбилей байрамы, гүрләп бара. Концерты, моң концерты гүрләп бара. Без шатланабыз бик тә. Волга-Урал регионында иң популяр җырларның авторы бит инде Рамиль Чурагул. Минемчә, бер генә яшь җырчы да аның җырларыннан башка сәхнәгә чыкмай башлаганда карьерасын. Данлыклы безнең дусыбыз. Рамиль, туган көнең менән! Ура!
Рамиля гамия гаилам исемле йырды бирде шыгырдар бик уның матур, шундай күңелгә ятышлы, бик тә халыксан инде, хәзер һәр проблеманы ул күреп, шундай шул проблемаларды ла яктырта инде шыгырдарда. Хәзер бүген концертта мин бик шатмын, уның өчен уны котлайм, ихлас күңелдән, инде бөтә күңелдән котлайм уның юбилей менән. Һәм дә бүген яңа йыр алып килдем. Балларым, бәхетлеләрем дигән яңа йыр инде йырлайм ошо концертта. Уга уңыштар теләйм инде, иҗади уңыштар һәр сакта. Ну, главное, я думаю, главное, иң мөһиме ул конечно, һаулык. Һау-сәламәт булган, шулай уның тугандары һау-сәламәт булган, якындары һау-сәламәт булган, шуны теләйм инде. Киләсәктә лә безне шундай матур йырдар белән куандырып торһын. Һәр сакта безгә шундай артистларга, безгә йырчыларга шундай матур йырдар бүләк итеп торһын. Рәхмәт уга. Рамиль белән безнең инде хәзер ничек танышуны искә хәтергә алсаң, ул 90-нчы еллар башы бит. 90-нчы еллар башы. 90 дөресрәген әйтсәк, хәтта 90-нчы ел, 91-нче ел. Шушы 2 ел дәврендә. Фақат ничек итеп танышканны әйтү авыр, әмма ләкин без нинди җырлар аша, мин әйтмәсин авыр сүз. Җыры аша без таныштык. Резоновый белән аларның иҗат иткән җырлары, мин башкаручысы. Менә шул вакытта башлап без аның белән бер-беребезне беләбез, Рамиль белән. Рамиль сымак бүгенге көндә шул хәтле күп шигырьләр, җырларга иҗат иткән шагыйрьләр бүгенге көндә сирәктер димен. Иҗат иткән түгел, җырлар, шигырьләренә җырлар язылган шагыйрьләр соңгы елларда бигрәк тә. Рамилнең инде эшләмәгән композиторы да юктыр бүгенге көндә. Тормышта ашык, алшак, тугры, туры кеше бит инде ул. Безнең хәтта ниндидер менә шәҗәрә шыкысы бар, ниндидер бәлки нәсел җипләре дә бардыр, чөнки кырмыскалы яклары безнең авыл кырыннан күчеп утырган мишәрләр. Дип әйтәсем килә, кырмыскалының үзе, шушы безнең авылдан күчеп утырган авыл. Инде Рамилгә нәрсә телисем килә? Әлегәчә булган кебек ул гомер тормыш ярата. Ул гаиләсен ярата, ул кешеләрне ярата, балаларын ярата. Мөхәббәм булып, шулар өчен, гаиләм өчен дип һәр вакытта да хезмәтли. Киләчәктә дә аңарга Аллаһ Тәгалә тазалык бирсен, исәнлек, саулыгын бирсен, калган гомерләрен матур иттереп, тигез сөйгәне белән тигез гомер кичереп, балалар рәхәтендә яшәргә язсын, бала кайгы хәсрәтләре күрергә насип булмасын дип әйтәсем килә. Инде иҗат әле иң ургылган гына вакытыдыр димен бу яшьтә. Киләчәктә күп иттереп тагы да күп мул иҗат итәргә аңа насип әйләсен. Башкортстанның атказанган артисткасы, красавица скрипач Гүзәл Кәлимуллина. Виртуоз скрипачка Гүзәл Кәлимуллина. Һәр вакыт искиткеч мөлаем һәм Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты Идрис Кәлимуллин һәм Сәйяр төркеме. Каршы алыгыз, Идрис Кәлимуллин. Her kümge de, in surbeyen her kümge de, Vatın tuğan köyü. Beyen tabanı türünde, beyen tabanı türünde, Kadınların kurulde. Bugün senin tuğan günün, Ömrümün inşep günü, Tuz tuğanlar
Senin tugan günü. Elle tamam gidiyorsun. Dostum, daha da seni şu motor юбилейного şın көңілден, театрımız isminden, oilemiz isminden şın көңілден tebrik ederim. Hem de şu şeşek güllemelerin senin icatını anlap, главное sana tüzüp yaşayan Gülsine hanıma bilesin. Gülsine hanım, Gülsine şıgalaşı biz artistlarga, şairlerge big sirekler düzeltirsin. Sen abjasa edip durma. Buna İdris, bizga tuzuk deb aytding. Güzel, rahmat. Adim. Dostum, seni özümüzün Respublika Gençler İcatı Üzerinde Seyir İstrada Tiyatro ismiyle bu yıllık hizmetin için hem sanatga hem edebiyatga solgan zor kişim için şuşa rahmet kadın tutturgan. Men Рамиль Чурагул bilan 2000-yillardan beri tanışman. Endi ul vaqtda men filarmoniyada Rizvan Hakimov, filarmoniyada parallel Rizvan Hakimovlar bilan ishlaganda Rizvan abay Hakimov Рамиль Чурагул so'zlarini xiyonat degan jir yozgan edim. Xiyonat bek motor jirlarning birisi bo'lib chiqdi. Shu jir osha meni ul vaqtda endi yashayman, men xalqda bila boshladi. Shundan beri Рамиль Чурагул bilan men tanishman. Andan endi ko'p bor ham yor degan jirlar, shu bir necha jir aning jirini jirlayman men. Shunga ko'ra Рамиль abay endi bek kishilikli kishi endi ul, bek yaxshi shunday tege ishkirsiz narsa içinde narsa var, şunu söyley. Birinde olama o'yla kishi tugul, shunday bek yaxshi kishi endi. Рамиль abay bizning eksklyuziv birdan bir shunga ko'ra mana пользуясь случаем Рамиль abayning chin ko'ngildan tug'an kuni bilan tabrik etasim kela. Рамиль abay, birinchidan senga sog' salomat bo'l. To'g'ri do'stlar yanasha bo'lsinlar. O'zing kebek. Baxtli bo'l. Рамиль bilan biz tanıştık bir 4 yıl elek. Çünkü öyle özümün yaş olarak yaş yarışı deb özüm sanayım şuna tanışуна büyük köp jırlar avtorun jırlarını jırlayım. No bugün günü Рамиль abayның büyük atı jırlarını jırlayız. Әлі bugün konserttan jırlayacakmın. İsenmesiz yakın dostlarım, tuğanlarım degan jırını jırlayım. Şuna нәрсе десем келе енді. Şuna yakın dostlarla jıyılıştık. Bütün bizde bir kişimiz bir motor deb ötkesin. Şuna Рамиль abayga tozalıq, xuruşik selametlik. Şuna balaların iyigilin körü gelsin. Köbürek motor jırlar bizga yazıp dursun. Özümнің enekәшім табылғанға мен бек ризамын. Шундай талантлы. Енді мына 30 жыл азым белән иҗат ишәбез. Бергә иҗатларыбыз не? Мин аңа һәр вакытта һәрбер өйнең, һәрбер тормышының, һәрбер иҗатының күреп торам һәм инде барса да сөенеп торам. Мин аңа уңышларны телим. Иң якын туганнарым кебек мин аны күрәм. Уникаль. Миңа калса 20-21 гасырның иң уникаль шагыйрьләренең берсе дип әйтәсем килә минем. Нәрсә әйтәсе килә, ул шул фикерне әйтә белә. Халыкка барып җитә. Бик күп кешеләр аның җырын ярата бит инде. Мин дә аның җырларын бик яратам. Менә Эльвира Хаматнурова, менә инде ул да шулай концертка әзерләнә. Аларның бергә иҗат иткән җырларын җырлыйм мин, сөю җыры һәм 3 сүз дигән җырны башкарам. Бик яратып башкарам. Мин аларга киләчәктә дә иҗади уңышлар телим. Шәхси тормышларында бәхет, мәхәббәт юлдаш булсын. Балаларның игелекләрен күреп, тормыш иптәшләре белән бәхеттә, мәхәббәттә генә яшәүләрен телим мин аларның. Мен инде Рамиль абайга булды булай, шалтыраттым да, мен әйтәм Рамиль абай, без инде менә яңны теге җырлый башладык. Шуңа күрә безгә инде репертуарга бер дә башкаларга ошамаган,
һәм дә инде үзебезгә хас булган шигырь юллары кирәк инде. Шулай җыр яздырга иде дип сөйләндердем дә. 1-2 көннән соң шалтырата дигән шулай булды бит әле. Төнге сәгать 12-дә шалтырата, әле сәгать 3-кә хәтлек сөйләштек без аның белән телефонда шушы шигырьне барсын да сөйләп бирде. Һәм дә инде шундый матур җыр килеп чыкты. Айрат Галиев иҗатты аңа көен. Инде Рамиль абыйның сүзләренә. Һәм дә шушы җырны узаклап тормады, клипта төшердек. Әлбәттә инде ул клипны бүгенге көндә дә туган телдә күрсәтеп кенә торалар. Әлбәттә инде Рамиль абыйга мин телисем килә. Менә алдагы елларда да иҗади уңышлар, шушындый матур шигырь юллары һәр чакта язылып торсын. Аңа инде илһам һәр чакта килеп торсын инде. Рамиль Чурагулга без яшьтәшләр дисәк тә була инде. Зур уңышлар киләсе иҗат елларында иҗат җимешләрен туатып, безнең белән бергә концертларда уртаклашып яшәргә язсын. Иң мөһиме саулык, сәламәтлек бит инде хәзер. Аны хәзер уже җыясы, менә ул чәчте дә хәзер җыя, урожайын җыя хәзер. Менә шуны күбрәк җыйсын иде. Халык йөрсен иде, халык яратсын иде. Саулык, сәламәтлек инде. Әйтәләр бит теге. Аптеканы сатып алып була. Тазалыкны сатып алып булмый. Яшьлекне дә сатып алыр идем, картлыкны сатып булмый ди. Аның менә шундый әйтеме бар. Менә шуның өчен озын еллар яшәсен иде. Я у него учусь делать правильные комплименты, красивые комплименты. Когда с ним рядом ходишь, заряжаешься его энергетикой. С ним ему невозможно отказать, ему невозможно нагрубить, поэтому такой супер человек. И, конечно же, как автор, песенник, я ставлю его в топ-3 самых лучших, самых замечательных, выдающихся людей. Рамиль улы Чурагуловның юбилей тантанасына аның иҗатын хөрмәт иткән тамашачылар, дуслар һәм якыннары җыелган иде. Яхшы һәйбәт акчаны, матур, бөтен кассеталарын да алып торабыз, китапларын да алып торабыз, йырларын беләбез, кунакларда йырлайбыз. Аңа узун гомер, исәнлек, семья бәхете, балалар бәхете, картлык бәхете теләбез. Рамиль Чурагул белән без бик якын дуслар, иҗатта дуслар. Безгә уның Башкортстанның бик күп районнарында улай гына түгел, Урта Азияла булырга туры килде. Аны менә хәзер мин котлауды yetkерәсәкмен, кыргызлар, кадактар исемнән. Аны башкортлар гына, татарлар гына түгел, сит илдәге яшәгән милләт вәкилләре ярата. Чөнки аның иҗаты шул тиклем үзенчәлекле, бай, ул үзе шул тиклем ихлас кеше, уникаль кеше. Һәм аның менән аралашу үзе бер бәхет. Концерт бик ошай. Безнең дустыбыз, семья дустыбыз Рамиль Чурагулов, Гөлсинә. Менә мин аларга әле китап алып килдем әле, хәзер китап буду подарит. Сез әле мен билеп килгәнсез минем кырга. Мен хәзер менә аңарга менеп, менә үземнең авторский рецепты кулинарный секреты дигән китапны подариттем. Алла бирсә, Алла бирсә. Без Рамиль дустыбызга туган көндә аңа исәнлек, саулык, сәламәтлек, семьясы белән матур итеп яшәргә, тыныч тормыш һәм дә иң мөһиме иҗади уңышлар аңарга. Яңадан да яңа җырлар, шигырьләр безгә, безнең бөтен халкыбызга, безнең күңелләрне яктыртып яшәсен, һәр вакытта исән сау булсын, таза булсын, сәламәт булсын, уңышлар аңарга зур. Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы Роза Хайруллина сезнең һәр берегезгә
сәламәтлек, матурлык һәм мәхәббәт теләп, киләсе татлы очрашуларына тиклем сау булашам, дусларым. Пока-пока.